Сәләмәтсез, эфирдә аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә музыка күллиятенең тулай торагы яңартылды. Ознакайда җәмәгать суды участоклары бинасын төзекләндерделәр. Калабызда яңа мураллар ясала. Әлмәт музыка күллиятенең тулай торакта яшәүче студентлары яңа уку елында яңартылган тулай торакка күчтеләр. Әлеге вакыйганы алар зур түземсезлек белән көтеп алды. Бу кабат Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Шул уңайдан күллият коллективы һәм студентлар тантанага җыелды. Наконец-то мы дома. Целый год нам приходилось жить в съемных квартирах, не видеться по вечерам друг с другом. И вот теперь, наконец, этот год прошел, и вы все вернулись домой. Әлмәт музыка күллиятенең тулай торагын капиталь ремонтлау студентлар өчен чын мәгънәсендә бәйрәм. Бу бина 1964 елда төзелгән һәм шуннан бирле монда беркайчан да капиталь яңарту булмаган. Бер ел эчендә современный строительный система җәмгыяте төзүчеләре тулай торакны тулысынча яңартып, куллануга тапшырды. Сделаны были потолки, стены, все это оштукатурено, все это отбито, полы заливали, нам проводку меняли. Биредә түбәләр, диварлар, идәннәр барысы да яңа. Барлык коммуникацияләрне алыштырдылар. Юыну бөлмәләрен өр-яңадан ясадылар. На кухнях плитку ложили, туалеты, душевые нам прекрасно сделали. 12 кабин, 6 кабин для девочек, 6 для мальчиков. Төзелеш иганәчеләре җиһазларны да яңартуга ирешкән студентлар һәм аларның әти-әниләре мондый яңалыкларга шатланып туя алмый. Бүгеннән булачак музыкантларга өстәмә шөгыльләр өчен музыка кораллары куелган бүлмәгә чаклы бар. Атмосфера осталась та же. Именно творческая среда. Вот это то, что... Биредә атмосфера элеккечә иҗади, үзгәрешсез калган, ә менә шартлар чагыштырырлык түгел. Гел башкача әлбәттә. В плане внешнем и в плане обустройства все стало намного удобнее, намного практичнее, намного лучше, чище. Шулай бина территориясын һәм тулай торакны эштән видео күзәтү системасы белән җиһазлаганнар. Моннан тыш янгын сигнализациясе һәм радио нукталар да урнаштырганнар. Тулай торак 110 урынга исәпләнгән. Рәдифаның Мануайдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Білім бәйрәме Октөбе бистәсенең 2 номерлы мәктәбе коллективы өчен дә яңарудан башланды. Сүз Ознакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллинага. Октөбе бистәсенең 2 мәктәбендә узган белем бәйрәмендә район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев, Мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗева, Октөбе бистәсе башлыгы Александр Севастьянов, хәрби комиссар Рәдиф Камалиев та катнашты. Барыгызны да зур бәйрәм белән, белем көне белән тәбрик итәм. Исән сау гына, матур гына уку елларын башлап, матур итеп укырга язсын, белем алырга язсын. Балаларыбыз тәртипле булсыннар, акыллы булсыннар, спорт белән шөгыльләнсеннәр, әти-әниләрне, укытучыларны хөрмәт итеп, тыңлап, шундый чын патриот булып үссеннәр. Октөбе бистәсенең 2 мәктәбе районда алдынгы урынны били. Биредә Татнефть компаниясе ярдәме белән зур төзекләндерү эшләре башкарылган. Мәктәпнең фасады яңартылып, сыйныфларга коридор, актлар залына ремонт үткәрелгән. Хочу выразить огромные слова благодарности генеральному директору ПАО «Татнефть» Наилю Ильфатовичу Маганову за внимание к нашей школе. Благодаря оказанной помощи и заботе облик школы меняется и преображается. 1 сентябрь 11 сыйныф укучылары өчен соңгы уку елына старт алу, ә беренчеләр өчен белем иленә аяк атлау. Посмотри, народу сколько! И приветствуют все нас. Здравствуй, школа! Познакомьтесь, мы ваш новый первый класс. Бу уку елында муниципаль белем бирү учреждениеларына 10 меңгә якын бала юл алачак. Шуларның 705-е 1 сыйныф укучылары, 11 сыйныфны 231 бала тәмамлаячак. Бу уку елы уңышлы булсын. Зурдан зур уңышларга ирешергә язсын. Имтиханнарны чыгарылыш класс укучылары гел зур балаларга гына бирсеннәр. Чын күңелемнән 1 класс балаларын тәбриклим. Мәктәп алар өчен 2 өйләре булсын. Әти-әниләргә бик зур рәхмәт. Һәр вакыт әти-әниләр укытучылар белән, тәрбиячеләр белән бергә балаларыбызны укыталар, тәрбиялиләр. 2022-2023 уку елының 1 кыңгырауы чыңлады. Хәерле сәгатьтә булсын. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакайда капиталь сүклендіруден соң жәмәғат суды участоклары бинасы ашылды. Тантанада район жетекшілігі Татарстан юғары суды рәйісі Илгиз Гилазов, оның орынбасары Эдуард Каменский, республиканың юстиция министрі Рүстем Захидуллин, суд департаменті идарасы начальник орынбасары Радик Халиуллин қатнашты. Ознакай районында жәмәгать судьялары суд эшчәнлеген 2000 елдан башлап җибәрәләр. Соңгы елларда алар 1963 елда төзелгән 2 катлы бинада эшлиләр. Бина бик иске булу сәбәпле биредә эшләү өчен дә, гражданнарны кабул итү өчен дә мөмкинлекләр аз була. Әлеге ремонт эшләре 2014-2024 елларга Татарстан Республикасында җәмәгать юстициясын үстерү программасы кысаларында башкарыла. В Ознакаево очень хорошие созданы условия. Ознакайда менә шундый уңайлы шартлар тудырылды. Шынлыкта гражданнарның судка мөрәҗәгать итүләренең кимүен теләр идек. Кызганычка, ел сайын бу күрсәткеч 5%-ка арта бара. Бәлки бу күренеш суд системасына булган ышанычны күрсәтәдер. Зур эш башкарылды. Стройбилдинг компаниясы оешкан төстә кыска вакыт эчендә эшләде. Капиталь ремонт барышында хөкем ителүчеләр өчен бүленеп куелган кабина, уңайлы канцелярия, архив бүлекләре булдырылган. Шулай ук кирәкле барлык офис җиһазлары сатып алынган. Түбәя бу һәм барлык эчке бинага ремонт эшләре башкарылган. Подрядчы Стройбилдинг компаниясы. Процесс начал демонтажной работы. Эшне демонтаж ясаудан башладык. 20-25 кеше эшләде. Барысында югары сыйфат белән үз вакытында башкарып чыктык. Җәмәгать судьялары тарафыннан карала торган эшләр ел сайын арта бара. 2022 елның 1нче яртыеллыгында республикада 35 меңгә якын эш каралган инде. Бу гомуми санның 60%-ын тәшкил итә. Илгиз Гилазов башкарылган эшләргә уңай бәя биреп, бу заманча бинада гадел суд карарлары гына чыгуын теләде. Реконструкция и капитальный ремонт этого здания, создание шикарных, я считаю, условий. Әлеге бинага реконструкция һәм капиталь ремонт эшләре бик яхшы килеп чыккан. Иң беренче чиратта бирегә килүче гражданнар өчен уңайлы шартлар тудырылган. Юстиция министрлыгы белән, җирле органнар белән аңлашып эшләү кулландыра. Коллективка канун нигезендә дөрес, гадел чишелешләр чыгаруларын телим. Бирегә бәхәсле сораулар белән килүче гражданнар канәгать булып китәрләр дип ышанам. Спорные правоотношения и уходили удовлетворенными. Чара барышында тантаналы рәвештә суд системасы хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Җәмәгать судьялары бинасына 3 ай эчендә менә шундый ремонт ясалган. Барысы 29 миллион акча сарыф ителгән. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Алтын алма турында әкиятләр паблик арт программасының йомгаклау сезоны бара. Якыннарыбыз һәм үзебез турында кайгырту, тышкы дөнья белән сыйфатлы диалог, бездән соң килүчеләргә мирас калдыру бу яңа сезон мотивлары гына түгел, проект тамамланганнан соң да актуаль булачак мәгънә һәм кыйммәтләр. Изаил Зарипов проспекты буенча урнашкан 39-нчы йорттагы муралда Әлмәт тарихы узган гасырда Әлмәт заманча шәһәргә әверелгән дәвердә алма агачлары шаулаган. Халык та еш кына җиләк-җимеш үсентеләрен искә төшерә. Тормыш бакчасы игү, шулай ук бу әсәрнең мәгънәсе һәм кешелек иминлеге символы. Данила Шозиеше балачакның нечкә дөньясы һәм үскәндәге кыйммәтләр турында кайгырту темасына багышланган. Ленин урамы 189-нчы йортта ясала торган муралда хәзинә тартмасы, күпләр балачакта җыган һәм бәлки бүгенге көнгә кадәр саклаган әйберләр сурәтләнгән. Араларында авторның үзе өчен дә кадерле һәм мөһим мизгелләр. Төзүчеләр проспекты 68-нчы йортта ясала торган муралда вакыт һәм тормыш үзгәрү метафорасы. Әлмәттә Рөстәм Кубик бер диварлы диптих бердәм рәсем ясый. Муралның төп герое каршында аның дуслары компаниясе һәм шулай картоннан ясалган һава иланы. Шиксез балалар фантазиясендә гади әйберләрдә еш кына тылсымлы мәгънәгә ия. Төзүчеләр проспекты буенча урнашкан 80-нчы йорт ишек алдында бакча парк төзелеше инженеры Мәскәүле Игорь Софиуллин мастер-класс уздырды. 2 көн дәвамында үсемлек чәчәк ату сезонына туры китереп, үз бакчаларын проектлау теориясе һәм тренинг барды. Моннан тыш участок яшелләндерүнең кыенлыклары һәм бурычлары турында фикер алыштылар. Һәм чәчәк түтәлләрен, ишек алларын, куаклар, күп еллыклар һәм кайнар белән яшелләндерүне башкардылар. Очрашуга шулай ук Әлмәт бакча дизайнерлары да килде. Иртәгә 3 сентябрьдә Әлмәтләр нефтчеләр көнен билгеләп үтәчәкләр. Чаралар берничә мәйданчыкта узачак. 2022 елда Татарстан нефтенә 79, Әлмәт шәһәренә 69 яшь тула. Оештыручылар бу ел калабыз халкы һәм шәһәр кунаклары өчен нәрсәләр әзерләгәнен Алия Бәйрәмалова белә.
Бәйрәмнең рәсми өлеше 10 сәгатьтә Ленин мәйданында башланачак. 21 сәгатькә кадәр территорияда интерактив майданчыклар, мастер-класслар узачак. Кунаклар иҗат коллективларының чыгышларын күрә алачаклар. Шунда ук театральләштерелгән тамаша бәйрәм парады. 11 сәгать 30 минутта концерт программасы башлана. Анда Татарстан эстрадасының күренекле артистлары һәм төркемнәре, талантлар фестивале иҗади конкурсы лауреатлары чыгышларын тыңларга була. 11 сәгатьтән Индустриаль скверда урамнар энергиясы, урам культурасы фестивале узачак. Гагарин урамы буенча мөмкинлекләр территориясы урам активлыгы зонасы оештырылачак. Юбилейный спорт комплексы янында һөнәри осталык конкурсы узачак. Ул 12 сәгатьтә башлана. Әлбәттә, бу бәйге инде 53-нче тапкыр уза. Катнашучылар 13 номинациядә көч сынашачак. Каракүз скверында Татнефть һәм Хария фондының Сандугач Сарар илем фестивале лауреатының концерт программасы булачак. Биредә үк Әлмәтнең танылган артистлары, җыр һәм бию төркемнәре, татар эстрадасы йолдызлары чыгышларын карарга булачак. Шәһәр паркында 16 сәгатьтә концерт белән Илсаф, Рөстәм Асаев, Гүзәл һәм Владимир Еремеевлар, Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов киләчәк. Нефть мәйданында Аммаш, Рок Привет төркемнәре, Григорий Лепс, Баста концерты булачак. Бәйрәм салют белән 22 сәгатьтә төгәлләнәчәк. Чарада катнаша алмаучылар өчен тантанадан туры эфирны 10 сәгатьтән 17 сәгатькә кадәр безнең каналда карый алачаксыз. Оля Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Байрамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.